Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Солқын тиюгә вируска каршы дару препаратларына сорау арткан, Чаллыда дарулар җитәрлекме? Кәҗәләр, этләр һәм мәчеләр хәрбиләр үзләре белән алгы сызыкта булган хайваннар турында сөйләде. Солқын тиюгә вируска каршы авыртуны басучы, температура төшерүче дару препаратларына сорау арткан. Бу хакта фармацевтлар хәбәр итә. ОРВИ һәм ОРЗ һөҗүм итә. Дарулар җитәрлекме, заказ күләмнәре артканмы? Теманы алга таба хәбәрчебез дәвам итә. Валентина Харитонованың шире тамак авыртудан башланган 2 көнлек аның хәле начарлана. Бүген инде ютәл башланган. Шуңа күрә Чаллыда тикшерелгән даруларны алырга була. Вот таблетки купил Мукалтин, температуры нет. В принципе, пока вот так вот. Ну, пока нормально все, не тяжело. Посмотрим, что дальше будет. В моем окружении знакомые, да, практически прям через одного переболели или болеют. Август айында ук вируска каршы препаратлар сорап көнгә 20-шәр сатып алучы мөрәҗәгать иткән. Сентябрь һәм октябрь айларында бу сон 33-кә кадәр арткан. В основном с цинком, с селеном, витамин D, витамин С, это уже как классика. То есть увеличились выписывания врачей именно витамина D не в профилактических целях, а лечебных. То есть если, допустим, как профилактика это 500 единиц в день, то сейчас врачи выписывают где-то 2000-4000. Даруханәләрдә билгеләп үтелгәнчә, дарулар белән тәэмин итүдә эзлеклекләр юк. Чит ил дарулары да, Россия җитештерүчеләренең препаратлары да җитәрлек. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Кәҗәләр, этләр һәм мәчеләр хәрбиләр үзләре белән алгы сызыкта булган хайваннар турында сөйләде. Аларның кайберләрен сугышчылар үзләре белән алып килгән, кайберләрен тапканнар һәм шулай ук сатып алганнар. Алар фронтта сугышчыларга ничек ярдәм күрсәтә? Алга таба без шулай ук бу хакта сөйләрбез. Хәрбиләр хайваннарын алар янына алгы сызыкка ничек килеп эләгүләре турында сөйләде. Иң мөһиме, алар сугышчыларга нинди ярдәм күрсәтә. Как-то ездили в деревню, ребята кошку притащили один раз. Она вот недавно у нас весной родила. Не весной, уж летом. Сейчас вон 8 котят бегает. Ну, в землянках же живем, там в полях, в лесах, как бы мыши, они их плодотворно уничтожают, слава богу. Мы в минометке как-то один раз козу купили, она у нас 4 месяца жила. Ребята вначале в полку смеялись. А нам удобно, у нас каждый день молоко свежее было, блинчики пожарили. Ләкин хәрбиләрнең төп бурычы ватанны саклау, алар һәр вакыт күтәренке рух белән яши. Все друг друга поддерживают, максимально стараются держать, так сказать, боевой настрой. Все готовы побеждать. Ну, а по обстоятельствам, которые находятся у нас в нашей территории, мы обеспечиваем охрану деревни, дорогу рассматриваем, чтобы, как говорится, враги не прошли. Хезмәтләренең ничек баруы турында алар Чаллы мэры Наил Мәгдиевка да сөйләде. Из города Набережные Челны сегодня в зоне специальной военной операции в разных подразделениях, в разных частях служит около 1000 наших с вами земляков. Аларның кайберләрен өлешчә мобилизация барышында хезмәткә чакырганнар, икенчеләре Россия оборона министрлыгы белән хәрби хезмәткә контракт төзегән. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Рәсем ясарга һәр кем өйрәнә ала. Түбән Камада Draw and Go Мәскәү рәсем студиясыннан мастер-класслар үтә. Сибурның яхшы эшләр формуласы социаль инвестицияләр программасы кысаларында студияда рәссамнарны төрле шәһәрләргә йөри һәм үз проектларын тормышка ашыра. Түбән Камага мастер-класслар белән алар беренче тапкыр килде.
Очень рада вас сильно приветствовать, дорогие друзья. Мәскәү рәсем студиясы проекты ачылышы мактаулы кунакларны һәм мастер-классларда катнашучыларны сәламләү белән башланды. Аннан соң биргә килүчеләр үзләре өчен реферанслар, ягъни үрнәкләр сайлады. Аның буенча рәсем ясаучыга эшләү җайлырак. Сейчас я пока заливаю цвет. Рисую я сегодня бананы. Очень надеюсь, что получится. Рәсем ясау тәҗрибәсе булмаганнарда картинаны ясый алачак дип ышандыра студия укытучылары. Үзләренең 8 ел эшләү дәверендә алар махсус методика эшләгән. Сегодня наш день посвящен как раз-таки акриловой живописи. У нас будет 4 слота, на которых вся эта техника будет немножко по-разному раскрываться. Проект Сибурның яхшы эшләр формуласы социаль инвестициялар программасы ярдәмендә тормышка ашырыла. Сама программа «Формула хороших дел» существует в Сибуре с 2016 года, и проекты этой программы реализуются во всех городах присутствия компании «Сибур». Укытучылар иң популяр һәм яңа мастер-класслар алып килгән. Алар рәсем ясый башларга теләүчеләр өчен генә түгел, профессионаллар өчен дә үткәрелә. Алар өчен Мәскәү педагогларының белемнәрен алга таба тапшыру максатларында интенсив оештырыла. Акрилом я писала, но вот именно просто хотелось мне понять, посмотреть, как вот именно интерьерная живопись, что тут мне нового я могу взять. Катнашучыларның рәсемнәре 29 октябрьдә күргәзмәдә тәкъдим ителәчәк. Кунаклар ошаган рәсем өчен 4 номинациядә тавыш бирә ала. Җиңүчеләр флюид арт буенча бокслар ала алачак. Шулай ук аларның рәсемнәре белән фотосурәтләр шәһәр экраннарында да һәм билбордларда да урнаштырылачак. Көзгә һәм кышка актуаль модельләр гына түгел, иң мөһиме уңайлы да аяк киемнәре. Ярчалы да Беларусь аяк киемнәре күргәзмәсе эшен дәвам итә. Бирдә барлык сезоннар өчен ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен берничә 100 пар аяк киеме тәкъдим ителә. Беларусь аяк киемнәре күргәзмәсе үзәкрәт сәүдә үзәгендә урнашкан. Хатын-кыз һәм ир-ат аяк киемнәре ассортиментта барлык сезоннарга берничә 100 пар тәкъдим ителә, ләкин махсус басым әлбәттә кышкы коллекцияга. Модель имеет водоотталкивающую пропитку, которая не позволит промокнуть вашим ногам. Вулканизированная подошва на литьевой основе, то есть не приклеивается, не пришивается, она полностью спаяна с кожей. Аяк астының төрле вариантлары үкчәле һәм үкчәсез липучка, шнурлар һәм замок белән. Монда консерваторлар да тенденцияләрне бәяләүчеләр дә үзләренә идеаль аяк киемнәре табачак. Әмма барысында иң мөһиме Беларусь сыйфатына мәхәббәт берләштерә. Вся белорусская обувь, она сшита под нашу ногу, под русскую ногу. Прошлый год брал белорусскую. Поэтому пришел сюда. На полную ножку очень все хорошо. Пускай женщины все приходят сюда, здесь очень большой выбор. Большое вам спасибо. На подъемную ногу самое идеальное. Күргәзмәдә үз киемнәре дә тәкъдим ителә. Күн курткалар, дубленкалар һәм пуховиклар. Тут такие куртки хорошие, такая обувь. У меня проблемные очень ноги, поэтому вообще на всякую ногу можно подобрать. Очень хорошее, качество хорошее. И как будто по мне шили. Вот. Так что, сейчас обувь еще подберу на зиму. Беларусь аяк киемнәре күргәзмәсе 9-дан 18 сәгатькә кадәр Мусаҗел проспекты 55Б үзәкрәт сәүдә үзәге элеккеге Балалар дөньясы бинасы 10-нчы бүлек адресы буенча эшли. Көз җылы һәм тәмле булачак ярчалыга яна халык ярминкәсе килә. Россиядән 60-тан артык катнашучы шатлык, файда һәм гастрономик рәхәтлек китерүче товарлар алып киләчәк. Ярминкә 32-нчы комплекс янәшәсендә Мегастро гипермаркеты янындагы павильонда ачылачак. Көзен иммунитетны ныгыту бик мөһим һәм бу яктан Камчатканың затлы балыклары ярдәм итәчәк. Ашларны тәмләткечләр ярдәмендә төрлеләндерергә, кичләрен бер чынаяк чәй артында үткәрергә мөмкин. Әни Демул Беларусь и деликатеслары киселләр һәм Сибир җиләкләреннән морслар, Твердән килгән мармеладлар яннан узып китмәгез. Шул ук вакытта гардеробны да яңартырга мөмкин. Монголия кашемир киемнәре, күлмәкләр, баш киемнәре, бизәнү әйберләре образ булдырырга ярдәм итәчәк. Хуҗалар кухня өчен файдалы гаджетларны һәм сыйфатлы йокы җыелмаларын бәяли алачак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булагыз. Успей купить куртку или пуховик за полцены. Только в октябре скидки до 50%. Магазин «Сибиряк», проспект Мира, 12А, остановка Медгородок, 9-й комплекс, 12А. Время теплых подарков в магазинах «Победа». До 31 октября совершите покупку, станьте участником акции и выигрывайте ценные подарки.